Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина олғатыба кайбер темалар турында. Уку йортына курал белән кергән шолы студентлары Пермь университетында куркыныч фаҗига шаһитләре булды. Тавыш бирү төгәлләнде. Татарстанда сайлауларның башлангыч нәтиҗәләре игълан ителде. Төзүче стадионы, ипподром территориясе һәм Южный агросәнәгать паркы Чаллыда көзге кышка авыл хуҗалыгы ярминкәләре бара. Пермьдә фаҗига 18 яшьлек егет дәүләт университеты бинасында ут ачкан. Бүген көннең беренче яртысында бирдә гадәттән тыш хәл булды. Студентлар һәм укытучыларның бер өлеше атучыдан югары уку йорты аудиториясына качкан. Икенчеләре мөстәкыйль рәвештә эвакуацияләнгән, кайберләре тәрәзәдән сикергән. Пермьдә чаллы укучылары да укый. Алар безгә бу хәл турында сөйләделәр. Әлеге фаҗигадан видео язма барлык социаль челтәрләргә тиз таралды. 18 яшьлек егет университет бинасына керә һәм кешеләргә ут ача. Кораллы кешене күреп кенә студентлар икенче кат тәрәзәләреннән сикерә башлый. Видеога шулай ук ир кешенең корал белән уку йортына кергәне дә сурәтләнә. Студентларда паника башлана. Закройте кабинет. Чувака застрелили. Күпләр тәрәзәдән сикереп җәрәхәтләр алган дип хәбәр иттеләр шаһитлар социаль челтәрләрдә. Шулай ук әлеге вакыйга шаһитләренең берсе безнең белән элемтәгә чыкты. В 50 метрах от университета увидел человека с дробовиком. Он сделал 3 выстрела, и только после этого студенты начали разбегаться. Мы убежали обратно. В 8-м корпусе 3 студентов прыгали со 2-го этажа. Один из них вывихнул ногу. 2 других начали утаскивать его. Тревоги не было, ни единой кнопки не нажали. Вообще ничего. Россия тикшеру комитеты мәгълүматлары буенча атыш нәтиҗәсендә 8 кеше үлгән, тагын 28 кеше төрле дәрәҗәдә яраланган. Личность подозреваемого уже установлена. При задержании в связи с оказанием сопротивления он был ранен, после чего доставлен в медицинское учреждение. Следствием собираются характеризующие материалы о подозреваемом. Установлено, что охотничье гладкоствольное ружье, из которого им велась стрельба, задержанный приобрел в мае текущего года. Хиссегезгә төшерәбез, бу инде ярты ел эчендә икенче шундый фаҗига. 11 май көне Казанның 175-нче гимназиясына корал белән 19 яшьлек Илназ Галявиев керде. Ул вакытта аның кулыннан 9 кеше һәлак булды, тагын 32-се зыян күрде. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, яңалыклар. Күп кенә шәһәрләрдә Пермь университетында һәлак булганнар истәлегенә вакытлы мемориаллар пәйда булды. Бүген Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Инстаграмда үз битендә туганнарының һәм якыннарының кайгысын уртаклашты. Рөстәм Миңнеханов зыян күрүчеләргә тизрәк саугуларын теләде. Чаллыда да истәлекле мемориал урнаштырылган. Шәһәрдәшләр Азатлык мәйданында шәһәр мэриясе янында чәчәкләр калдыра ала. Башка темаларга килгәндә, Татарстанда 8-нче чакырылыш Россия Федерациясе Федераль собраниясе Дәүләт Думасына депутатлар сайлау буенча сайлау бюллетеннәренең 100% эшкәртелгән дип хәбәр иттеләр Татарстан Республикасы Үзәк сайлау комиссиясында. Сайлауларда тавыш бирүчеләрнең гомуми санының 78% катнашты. Татарстан Республикасында федераль округ буенча тавыш бирүнең якынча нәтиҗәләре буенча 100% беркетмәне эшкәрткәннән соң бердәм Россия партиясы алда бара, икенче урында КПРФ, аннан соң ЛДПР һәм Гадел Россия. Ил буенча саннарга килгәндә бюллетеннәрнең 95%-ын эшкәрткәннән соң бердәм Россия алда, икенче һәм өченче урыннар КПРФ һәм ЛДПРда. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшаучы 54 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 16 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 20 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 26486 очрагы билгеле. Аларның 22918 терелгән, 6-сы узган тәүлектә. Яшеллек артык булмый. Чаллыда агач утырту дәвам итә. Бу юлы яшел үсентеләр Шишкин бульварында барлыкка килде. Җәмәгать киңлеген нинди агачлар бизәячәген хәбәрчебез сөйләячәк. Шишкин бульварында 32 зәңгәр чыршы утырттылар. Аларга 10 яшь, салкын һәм бераз туңган туфракка карамасан, яшел үсентеләр үсеп китәргә тиеш. Чөнки чыршы бик таләпчән агач түгел. Посадку деревьев будем мы осуществлять так же, как в прошлом году, до промерзания почвы. В прошлом году последний раз мы сажали 13 ноября. Хвойные, лиственные, тополя, лиственницы, елки, сосны.
Шыршы агачы бирдә юкка гына сайланмаган, чөнки аның күркәләре үсә. Ә ул Шишкин бульварының символы буларак карала. Яшелләндерүдә катнашырга Гурзелинхоз хезмәткәрләре, активистлар һәм шәһәр мэры Наил Мәхдиев та килгән иде. Нужно вот здесь доказывать, что ты с уважением относишься к городу. И я думаю, что это уважение должно проявляться в том, что ты пришел, взял лопату, переоделся и часик поработал. Как раз это полезно вместо обеда. Бу җәй кызу булу сәбәпле күп агачлар зыян күргән, шуңа күрә хәзер корылык булган очракта Шишкин бульварын махсус су сибү системалары белән җиһазландырдылар. Билгеләп үтик, узган ел 13 мең яшел үсенте утыртканнар. 2021 елда бу санны арттырырга планлаштыралар. Лилия Гатина, Русланбек Мухамметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Шолда көзгө ярминкәләр башланып китте. Азык-төлекләрне 3 урында: төзүче стадионы, янында ипподром майданында һәм Южный агросәнгать паркында сатып алып була. Бердә үз продукцияләрне җирле эшмәкәрләр генә түгел, якын тирә районнан килгән сатучылар да тәкъдим итә. Толырак киләсе сюжетта. Шимбә иртәсе салкынча иде. Шулай да ярминкәләр иртәнге сәгать 8-дән үк эшли башлады. Ассортимент быел зур. Ит, сөт ризыклары, икмәк, бал, яшелчәләр барысы да бар. Удмуртиядан килгән Илгиз Махиянов сүзләренчә, быел җәйнең эссе килүе уңышны бердә киметмәде. Парабылай балының 1 литры тора 600 сум. Менә юкә балының бәясе 1 литры тора 700 сум. Шул. Менә кәрәзле баллар бар. Илһам Сәрвәров Актаныш районыннан килгән. Бәрәңгене инде сатып бетерергә өлгердем ди ул. Һәр сатучы бәяне үзенчә куя. Әйтик, суган, кишер һәм бәрәңгенең 1 килограммы якынча 30 сумга төшә. Чөгендер, кишер, суган, үзебезнең үстергән миләшләр бар, менә алмалар, шомыртлар алып киләбез, кабак һәм кабачкилар инде основной продукция шул үзебезнеке суган. Елда үтә инде. Ярминкәдә итләрнең дә төрлесе бар. Кош-корт ите, сыер, дуңгыз, сарык итләре. Бәяләре 240 сумнан алып. Biz Mizili rayondan o'zimiz Mizilida turamiz. Kuyanlarni o'zimiz o'stiramiz. Bizning turli nelar bor edi, kaliforniyskiy особенность o'stiramiz. Biz kaliforniysklar мясной порода, әйбәт o'zimizga nitliginde шулай. Әйтергә кирәк, ярминкәдәге һәр продукция 2 тапкыр тикшерү үтә. Башта районда тикшерәләр, соңыннан Чаллыда. Көзге ярминкәләр 26 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Лилия Хәбибҗанова, Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Шолда Беларусь аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсе ачылды. Теләсә кайсы шоллылы өчен Беларусидан килгән аяк киеме уңайлылык һәм сыйфатны билгели торган код булып тора. Бу юлы күргәзмә нәрсәләр тәкъдим итәм, толырак алдагы материалда. Аяк шешүне, буыннар авыруы һәм башкалар проблемалы аяклы кешеләр үзләренә уңайлы аяк киеме табу проблемасын бик яхшы белә. Шуңа күрә Беларусь аяк киемнәре ярминкәсендә сайлап алу өчен 1000-нән артык модель тәкъдим ителгән. Мы пришли за зимней обувью, форма для нас подходит, подъем и все, и красивые. Вроде бы есть, выбор можно, светлые, темные, и средние. Хочу посмотреть зимнюю обувь, полусапожки, сапожки. Ассортимент очень хороший, вот как раз для моего возраста. Так что вот, спасибо, кто привез. Тәҗрибәле консультантлар сезгә туры килә торган уңайлы аяк киемен сайлауда ярдәм итәчәк. Күргәзмәдә җитештерүче фабрикалардан хатын-кызлар өчен һәм ир-атлар өчен дә аяк киемнәре тәкъдим ителә. На большинстве зимних моделей идет не скользящая вставка, поэтому вы можете не бояться гололеда и спокойно гулять по улице. С помощью телефона вы можете просканировать QR-код на коробке и убедиться, что обувь качественная и не подделка. Күргәзмәдә табигый материаллардан яки эко-тиридән теләсә кайсы кеше алырлык аяк киемнәре тәкъдим ителгән. Җылы һәм сыйфатлы аяк киеме сатып алырга ашыгыз. Күргәзмә 29 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Мин сезнең исегезгә төшерәм, коронавируска каршы вакцинация дәвам итә. Прививканы ясатып кына без үзебезне һәм якыннарыбызны саклап, чирне туктата алачакбыз. Бу сезгә ишеткәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булагыз.
Требуются сотрудники для работы в офисе. Гибкий график, бесплатное обучение. Телефон 451 902.